Saumağız hayırlı saatte muhterem milletteşler. Efirde Başkurtlar programı. Tapşırılı edirlevsik Jadi Türkmen isminin hiddi Rafiq Ahmetçin selamlay. Başta onun temaları turunda kıtkasa. Üzeri Başkurtlar, ularning buna Başkurt eteplenmegen, hanamagan kişiler bulup verirler. Hazır buna şol odaşıp yürüyen Başkurtlar edeye başlanıp bitindi. Börü Başkurtları kurultayı менен tanışуу. Bundan alda men Башкортостан киностудияны ишеткеним юк аны. Рахмат килгәннәренә. Магнитогорскида Башкортстан хуралык товарлары күргәзмәһе. Мораша авылының тұқымы башланып китә. Дөньяга авылы 5 авыл тигәндән. Хамар өлкәһе Глушица районы Muratша авылы тарихы. Kızımı şu kakanta travuşka birgenmen. O da özümüzden. Oğlumla тоже özümüzün başka kızından alganбыз. Мең сыгышлы Какант башкорттары. Bir Başkurt üyedinin en durdarının biri Börü üyedi. Ул 640 ауылдан тұрған. Административ секторды үзгәрткән осырда бұл üyеден 8 район төзелгән. Улардың бірі Бөрі районына безнең Jadi Türkmen сәфәр кылды. Бөрі колыһында яшәүсе Нургали Мифтахов бай тарихлы төньяк башкортлары варисы булуы менән гурланып яшәй. Ата-бабаларының үткәне менән кызыксына, һәр ердә лә милләтен данлап йөри. Әмма милләттәшебезгә берничә ел элек кенә башкортлыгын исбатларга туры килә. Белоритта педучилищеда укыганда, физкультурный курста укынык, физкультурный курста осрашырга туры килде. Яш егеттер белән Баймак, Зиян-Шура, Южный райондар белән, бергәндәр белән. Шунда бергә торабыз инде, һөйләшәбез. Булар мине татар дип әйтәләр, татар дип. Мин аптырайым ди, ничә генә мин татар. Мин вот инде һөйләшәм татарча инде. Как так дип һөйләшәм ди. Мин авылда һөйләшә инәемдә, әсәемдә, инә әсәемдә, картаемдар, олатаемдар бөтәләр. Минем гына һөйләшә дим инде. Вот менә санаякты җәйкә дип әйтәң, елдә җил дип әйтәң. Шун яйләүдә шундый мисалдар китерделәр инде. Кызык кына башланы мин. Нургали агайга буаттар буе асаба йөрдәрендә яшәүсе якташларын хәзер килеп башка милләткә каратырга тырышкан сәясәт тынга бирмәй. Бындай буш сүзләргә каршы тору теләге уны фәнгә мөрәҗәгать иттерә. Милләттәшебез башкорт этник тарихы турында уйланулар исемле хезмәт яза. Уга профессор, тарих фәннәре докторы Рим Янгужин югары баһа бирә. Курганда, примерно, электричкага кайтып китеп утырам да, эшетелә башкортса һөйләшүләр инде. Бала сагалар сылый вагон китеп утыра инде. Хәрмәтем якын гына бардым да хәрмәтем. Безнең гына һөйләшә, безнең авылдагы мак. Һөйләшеп киттем дә мәшләштә кайдан һәгәт. Әлемәтем безнең яктар килеп сыкты микән. Бала сагалар белән. Юк, без Кургандан тенде, Курган башкортлары. Шәмәтем, шулай һөйләшеп киттек. Шулай әйтәләр инде, без тенде башкорт теле без югаткабыз инде. Алай да булай тенде, нүйсен тенде. Без башкорт диенә баргайнык тенде. Безнең тирмә тенде Баймактар белән тирмә соседство итте тенде. Шунан белән алар белән һөйләшә, алар да аңда булмай тенде. Мин көле бердим демәйтем, елмай. Һез мәйтәм аптырамагыз. Без башкортлар, безнең һөйләшү северо-восточный диалектка керә мәйтәм. Башкортлар бит ул бер ырыгына түгел, күмәк мәйтәм. Бөрі башкортлары курултай агзаларының күпселеге төньяк көнчыгыш ыру варислары. Улар милли уйышма тупланганга тиклем үк башкортлыгын белеп яшәгән. Безнең телебез үзенчәлекле булса да, без үзебезне һәр вакыт башкорт дип исемләдек, һәм шуны тоеп яшәдек. Бөрі башкортлары курултайы рәисе урынбасары Рәис Давутов сыгышы буенча Ырымбур өлкәһеннән 30 ел элек был яктарга күсеп килә. Ошо сырда халыкның милли үзаңы ыңгай үзгәреш кисерде ди ул. Безнең менә шәҗәрәһен белмәгән, тамырын белмәгән күп кеше булды бит инде. Үзләре башкортлар, уларын менә башкорт итәпләнмәгән, ханамаган кешеләр булып йөриләр. Хәзер менә шул адашып йөргән башкортлар әдәя башланып бит инде. Вот. Менә безнең
мына ошо әйттем инде, ушул северный район болгас безнең северный город. Мына бүтін мына ошо якын тирәге райондар мына Нефтекамск ягынан, бу аяктарынан ушунда укырга келелер, ушунда яшәргә келелер. Ну, престижный кала бит инде, бер кала престижный. Шулай булгас үзенә тарта, яшьтәрде тарта. Вот, шулай булгас монда аралашу ушунда, мына ушундагы булган, если бездә монда как әйтәләр, безнең обстановка, ситуация, мына безнең башкортлар өчен монда благоприятие булса, ул белән ошо бер калага пример булып тора, мына ситтә килгән, башка районнарда килгән башкортларга. Урындагы Курултай Башкорт дәүләт университетының бер филиалы менән тыгыз хезмәттәшлек итә. Уку йортының башкорт филология бүлегендә Астын, Балтас, Борай, Каридел районынан 200-дән ашу милләттәшебез белем ала. Башкорт бүлеге 1996 елда асылган. Мин килдем 2000 елда, монда эшләргә хәле инде 13 ел эшләйм. Һәм менә бу эш барышында шуны күргән мөмкин, снапта бу Төньяк республиканың Төньяк Көнбайыш районы өчен бик милли яктан бик әһәмиятле уку йорты. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, бу якта ошо районда сыккан студентлар яки укучылар бөтәһеле, мәсәлән, Өфөләге башкорт теле һәм әдәбияты факультетына инә алмайлар. Башкорт факультетына. Инде без уларны айрым методика буенча укытып, менә ошо як төбәктәр өчен башкорт теле һәм әдәбияты укытучылар эзләп чыгарабыз. Студентларның гыйльми эзләнүләре, тикшеренүләре Төньяк Көнчыгыш башкортлары өчен бик тә мөһим. Улар ярдәмендә сагыштырмаса, аз өйрәнелгән төбәк тарихында яңа биттәр асыла. Бөрө тигән каланы бөтәһе җәптәртәге агастың бөрөһе яки үләннең бөрөһе дип әйтәләр, ләкин уның бит сыгышы бөтенләй икенче. Ул татым бүренән алынган. Хатта менә әгәр дә караһагыз, ул елга исеме бүре елгаһы. Шул елганың югары агышында халык һаман аны бүре үтеп йөртә. Русса волчья вода инде. Яки мәсәлән безнең Шәмсүдин дигән мәсәлән күл бар. Бөтәләр аны кеше исеме дип уйлый. Асылда бит унан туры ул. Унда Шәмшәди дигән башкорт ырыуы яшәгән. Ататар инде фонетик үзгәреш кисереп Шәмсүддин булып киткән. Бүре башкортлары Курултайы быел ардаклы якташларының исемен мәңгеләштерү эшенә тотынган. Күренекле дәүләт эшмәкәре Зыя Нуриев халык сәсәне Фәррәх дәүләтшинга тактаташ асу, яңа урамнарга уларның исемен бирү турында документлар туплаган. Гомумән, Бүре башкортлары каланың 350 еллык юбилей уңаеннан яй уртаһында үтәсәк сарала, асаба халык мәдәниятен, тарихын яктыртырга әзерләнә. Ауыл тарихында халкыбыз язмышы. 16-17 буаттарда тарихи Башкортстан биләмәһендә редут һәм калгалар, калалар төзү бик күп башкорт авылдарын юкка сыгарды. Мәсәлән, Өфе төзелгәс, байтак 1000 авылдарның биләмәләре кала карамагына торып кала. Батша хөкүмәте башкортларны үзәктән ераграк күсерергә дигән фарман бирә. Уларның байтагы сиркәү саңы ишетелеп торган ерләрдән алысрак китүде хәер күреп, үзләре күсеп китә. Совет заманында Өфе, бүген Өфенең Орджоникидзе районына караган иске һәм яңа турбаслы авылдарның тарихы бик мауктыргас. Буларның барыһы турында ла интекләбрәк безнең хәбәрчеләр әзерләгән язмала. Иске Турбаслы авылы республикала борынгы авылдар исәбендә. Риваяттар буенча был ердәр касандыр бүгенге Иске Өфе каласыгындагы Чёртово городище торлагында яшәгән Тора хандың яйлар ердәре булган имеш. Шугала авылды Турбасты дип атагандар. Меңероу башкортлары бүген дә уны Турбаслы дип түгел, Турбасты дип йөртә. Тагыла шуныһы мөһим. 20нче буаттың 50нче елларында Өфе нефть эшкәртү заводы эшләй башлай. Турбастыларның ожмакка тең ердәре, балыклы күлдәре бысрана, завод корамалдары астында кала. Яңа турбастыларды Иске Турбасты авылына күсерергә дигән карар сыга. Ике авылның арасында завод булды. 57нче елларда уже күшәргә уже закон чыкты. Акча бирделәр анда. Менә бу мәктәпнең зданиесен, шушы яңа Турбастының мәчете яның школасы, шушының өчен менә шул салынды. Менә завод менә шушының өчен салды. Шушылай башланды безнең 57нче елларда. Но бөтен халык та монда күчмәде бит. Күбесе кем ничегенде, Курламан совхозына киттеләр, Тимашевкага да күчтеләр. Но основной менә авылын урынын сөйгән башкорт халкы әле һаман да шул Идел буена табан һаман үзебезнең авыл тирәсенә утырдылар. Именно яңа Турбаслыда только халык башкорты. Күптәр заводка эшкә төшә. Авылга вахта автобусы менән йөри. Халык яйлап кала тормышын алыга.
Койсысын инде мына шушында сугыш ветераннарына йорт салды шушы авылга. Безнең әтиемнәр акча да алмаенча үзе безнең җирдән китмәйбез, без башкортлар, без башкорт җиреннән Миңзәләгә килмәйбез дип, алар килмәделәр. Менә бу урам башкорт урамы дип, менә абыкаеннар шушы йортка килделәр, шушы урынга килделәр. Башкортлар инде без коренной ата-бабаларыбыз шушында туганбыз, шушы Яңа Турбасыда. Картатайларның да аталары шунда, әйтәм бит 5 нәсел килеп утырган Яңа Турбасыда, бөтенебез дә шушы авылда, шушында яшәйбез. Без башкортлар. Нәнәем безнең Мөфлиха иде. Ул зәңгәр күзле матур башкорт әби иде. Укымышлы иде, мәдрәсәдә беткән иде. Ул әйбәт итеп сөйләшә, заманына күрә бик укымышлы кеше иде. Нәнәй, ул безгә бәләкәйдән сез башкорт, сез үзегезнең нәселегезне белергә тиешсез дип, бәләкәйдән дугалар үрәтеп, безне бөтенебезгә дә үз канаты астына алып яшәде. Иске Турбаслы авылының бер урамы Миңзәлә осы икәнен барыһы ла таный. Әмма туган якты өйрәнүчеләр был ос халкының шәҗәрәһен ныклап тикшермәгән. Бүген Актаныш Миңзәлә башкортлары архив документларына, метрика кенәгәләренә таянып шәҗәрәһен өйрәнә. Турбастыларга ла был эште күптән башларга вакыт. Мин килеп төшкәннән бирле Советлар урамының мына очы, бана шушы очы башкорт очы дип атала. Кайчаннан аталып килгәндер ул, һаман да әлеге көнгә чак шулай. Ә менә бу як очы Миңзәлә очы дип атала. Без шушы очта минем иптәшем туып үскән кайнәмнәрнең очлары, нәселләре барса шу Миңзәлә очыннан. Миңзәләгә алар кая Миңзәлә очы ни өчен барырга килгән, ни өчен алар Миңзәләдә яшәделәр микән, элекке бабаларыбыз, без шуларны белмибез, кызганыча каршы. Балаларыбызда сорыйлар, без Миңзәлә, без Турбаслылармы, Миңзәләләрме? Без Турбастыга, иске Турбастыга 61 елны Яңа Меңнән Благовещенский районыннан килдек. Анда элекке дәше бары Шишма авылы, Рафик авылы, дәше менә шулар барсы да җыелышып хәзер Яңа Меңгә күчтеләр. Хәзер Яңа Мең зурайды ул. Алар белеп яшиләр, потому что иске Мең шын башкорт. Шиста сөйлеши башкортча. Бу Яңа Мең җыелган халык, анда дәше шиста сөйләшкән башкортча юк. Урта Меңнән Рафиклар дәше менә гел башкорт авыллары булган. Шул башкорт авыллары хәзер биш бергә күчелеп, бергә җыелышып, менә шулай итеп тормыш көтеп яшәп яталар. Өфе эргәһендә урынлашкан авылларның халкы үзләренең башкорт икәнлеген таный. Әмма һуңгы халык исәбен алуларда уларның күбеһен татар дип язгандар. Әмма рәсми документларда уларның башкортлыгы анык теркәлгән. Ведь вот эти башкирские земли были по Шугуровке, вотчинные земли, по Шугуровке. И Степановка тоже входила в вотчинные земли Степановки, в вотчинные земли башкиров. В 1817 году турбаслинские башкиры часть своих земель продали титулярному советнику Ивану Степанову. А в 1944 году вот тептири Нижнего Изяка обратились в судебные органы оспаривать эти земли. Они не выиграли, потому что изяковцы – это тептири. Они были припущенники на башкирских вот этих землях турбаслинских. Бүген Турбастылар авылда яшәгән кала кешеләре булып исәпләнә. Чөнки уларның социаль мәсьәләләрен Өфе калаһының Орджоникидзе районы хакимияте хәл итә. Улар кала поликлиникаларына, дәваханаларына дәваланырга йөри. Шуныһы куанычлы, балалар бик күп. Димәк, авылның киләсәге бар. Башкорт балы, кымыды, даны ситилдерге таралған Башкортстан товардары байтақ. Бигрәк тә безнең республикала табигый шарттарда етештірілген тада адық түлекте сит төбәктердә зур мегаполистарда охшаталар. Күрше Силәбе өлкәһенең Магнитогорск калаһында яңарак Башкортстан товардары күргәзмәһе оештырылды. Бында республика эшкуарлары халыкка адык түлек, кием-халым, халык кәсебе товардарын тәкъдим итте. Күргәзмә 2 төбәк башлыклары кул куйган Башкортстан менән Силәбе өлкәһе араһындагы дуслык һәм хезмәттәшлек турында килешү сиктерендә оештырылды.
Это один из моментов именно для продвижения продукции Республики Башкортостан за пределы республики самой. То есть это увеличение товарооборота, налаживание контактов. Все-таки, безусловно, один из основных сейчас составляющих – это экономика. Это все-таки продвижение и увеличение товарооборота между субъектами. Был күргәзмәле Башкортстандың көньяк райондарынан 2 тистәнен ашу предприятие катнашты. Елайыр эшкуарлары бура, һөт азыктары алып килгән Илгиз Әбсәләмов 15 елдан ашу быйма басу менән кәсеп итә. Продать свою продукцию и, может быть, даже найти партнеров или там оптовых покупателей, все это реализовать, чтобы, может, какие-то договора составить с желающими. Күргәзмәнең яртыһын Учалы районы һәм калаһы товарлары биләнә. Уларның бай экспозиция алдынан халык өҙөлмәне. Һатып алыусыларның игътибарын Учалы яшмәһе сувенирҙары, бәләкәй ҡумталар арбаны. Райондың нур берекмәһе етешергән ит һәм колбаса ризыҡтары ҡорт балы сифаты буйынса күптәрҙең күңеленә хуш килде. Большой упор сделали на реализацию сельскохозяйственной продукции. Мы уже видим, какие очереди стоят за продукцию нашего потребобщества НУР. Фактически руководитель был вынужден тут же отправить еще одну машину, так как запасов на все дни выставки не хватит. Это такой первый опыт, и я считаю, удачный. До этого такого большой площадки, широкого представления башкирской продукции не было, конечно же. Продукции именно Зауралья. Это особо актуально, так как наши сельхозпроизводители определенные проблемы со сбытом испытывают. Бындай күргәзмә Магнитогорскида беренсе тапҡыр уҙғарылды. Нимәһе менән отошло ул? Беренсенән, халык сифатлы аҙыҡ-түлекте етештереүсенең үҙенән һатып алды. Икенсенән, эшҡыуарҙар тауарын күмәртәләп һатыу һәм үҙ-ара килешеүҙәр төҙөүгә өлгәште. Күргәзмә көндәре сауда менән генә сикләнмәне. Милләттәштәребеҙ Башҡортостан киностудияһы төшөргән ҡыҫҡа метражлы документаль һәм нәфис фильмдар, балалар анимацион фильмдарын ҡараны. Башҡорт музыканы ишеткәс, бик ғорурланып, шуны ҡарап ултырам инде, шул бик файдалы фильмдар. Бынан алда мин Башҡортостан киностудияны ишеткәнем юҡ ине. Рәхмәт килгәндәренә. Фильмдар һәм мультфильмдары бик оҡшаны. Ошондай саралар күберәк үткәрелгән ине бындағы башҡорт йәштәренә һәм өлкәндәргә. Бик файдалы. Башҡортостан Республикаһының Силәбеләге вәкиллеге быйылдан башлап Башҡортостан киностудия менән берлектә өлкә ҡалаларында фильмдарҙы күрһәтеүҙе ойоштора башланы. Беренсе башҡорт киноһы төнө ҡышҡыһын Силәбе ҡалаһында уҙғарылғайны. Людям очень нравится, люди, особенно башкирское население, охотно отвлекается, приходят на данное мероприятие. Они получают уникальную возможность увидеть фильм на родном языке с русскими субтитрами про свою республику, про свою самобытность, так скажем, свою историю. Магнитогорск ҡалаһы тамашасыһынан һуң Башҡортостан киностудия фильмдарын Ҡурған өлкәһенең Шадринск ҡалаһы халҡы ҡарау бәхетенә иреште. Башҡортостан халыҡ хужалығы тауарҙары күргәҙмәһе киләсәктә башҡа күрше өлкәләрҙә лә ойошторола. Икһеҙ-сикһеҙ дала күҙ күрмәй етмәҫ офоҡтарға тиклем һуҙылған киңлек, түбәләҫ тауҙар, һыубаҫар, мул үләнле туғайҙар. Һамар башҡорттарының ере шулай күҙ алдына баҫа. Боронғо яҙмаларҙа был ерҙәр тураһында башҡорт иленең сиге тип әйтелә. Сик булғас, башҡорттар һәр саҡ хәрби әҙерлектә. Ҡырғыҙ-ғайсаҡтар башҡа халыҡтар менән барымта-ҡарымтала йәшәргә мәжбүр булған. Шундай ҙур тарихлы ауылдарҙың береһе Глушица районының Моратша ауылы. Һамар өлкәһендәге башҡорт ауылдары сағыштырмаса йәш ауылдар иҫәпләнә. Был биләмәләрҙә борон башҡорттың йәйләү урындары булған. Рәсми сығанаҡтарҙа Моратша ауылына нигеҙ һалыны ваҡыты 1797 йыл тип билдәләнһә лә, ул иртәрәк барлыҡҡа килгән. Зияратта беҙҙең Моратша ауылының ташы бар. Ул ташта яҙылған Моратша ауылының нисәнсе йыл. Ул Моратша ауылының яҙылған 1776 тиңләре икән, асыл хәтеремдә юҡ, или 74 тиңләреме. Ул була Моратша ҡарттың өсөнсө улы була инде. Был әле Моратша ҡарттың үҙе түгел. Баяғы малайы була. Моратшала Ҡыпсаҡ, Бөрйән ҡәбиләһе башҡорттары йәшәй. Улар үҙҙәренең сығышын аныҡ белә.
Мәсәлән, Бөрьян кабиләһе башкортлары авылга иң ада килеп ултырган. Уларды шугала яңа башкортлар дип йөртәләр. Уларның һөйләшүе иске башкортларның теленнән аерыла. Иске башкортлар сым менән һөйләшә. Мораша авылы тұқымы башланып китә Көньягыл авылы 5 авыл тигәндән. Шуннан туа ул Көньягылда инде 5 ул була. Шуның улының берәүсе Моратша була. Шул улы кеше булып биткән соңнан шунда килеп урнаша. Ә мин Мораша тұқымына кирмәймен. Мин Башкирныкы. Ул Моратша авылына килеп иң пассине килеп торган, аның утары бар тегеләй. Аның утарын да беләм мин, Серве утары диләр. Гасин дигән бабай староста булган. Шуна килеп сорый, агай, мине ал, шунда синең алда торамын. Минең атларым бар, ярлы кешеләргә ат бирәм, ер сөрерләр, умага әйттем дигән инде. Тупрак тарта тигән һүз растыр. 20-нче буаттың 30-нчы елларында Моратша авылының берничә гаиләһе, ягъни Касандыр Бөрьян кабиләһе йөрдәреннән киткән башкортлар кабаттан Баймак районының Елайыр совхозына яшәргә кайта. Рәшит агай Сирбаев та Баймакта туган. Ада булар кире Моратшага кайта. Башкиры являются самым древним из современных народов, живущих на территории нашей области. В 922 году через эти места проходил Ибн Фадлан в составе посольства арабского из Багдада в Волжскую Булгарию. И вот он писал в своей книге о том, что, переправившись через реку Кюнджулю, то есть Кондурчу, посольство вступило в страну народа из числа тюрок, именуемого башкирами. А река Кондурча, как известно, протекает по территории нашей области. Значит, уже тогда, в X веке, эти земли являлись западными окраинами башкирских кочевий. Хамар башкортларының иң борынгы шәҗәрәһе Моратша авылында Кахир Муллала хакланган. Төрки телендә язылган был шәҗәрәне улы Чернигов районы Бөрьян авылынан Гумәр хәзрәт Галиуллин хәзерге башкорт теленә аударган. Был шәҗәрәгә аңлатмала авыл тарихына кагылышлы бик бай мәгълүмат алынган. Авыл бирелмеш, ягъни бирелмеш yer 220 өйлә кәмендә. Беренче ревизия менән бирелмеш 762 душ патша хәзрәт бирелмеш ере. Ошонда күсеп килгәндәр тук буенан Габдел авылынан онда Кәмәлек дип аталган. Бывыт Кәрәлек, анда Кәмәлек дип аталган. Кужбай авылынан тук буенда Кужбай авылы бар микән, юк микән, мен белмәм. 1815 елда һәм кайһылары кире күсеп киткәндәр тук буена Габдел авылына 1831 ел. Кайһылары монда калгандар. Моратшаларның бүгенгеһен үткәндәргә бәйләгән шәҗәрәһе бар. Унда авылның һәр кешеһенең язмышы язылган. Узган буаттың 90-нчы елларында СССР таркалгандан соң элекке союздаш республикаларда яшәгән башкортларның күбеһе үзләренең этник туган иленә күсенде. Статистика мәгълүматлары буенча Үзбәкстанда яшәгән башкортларның яртыһы Башкортстанга кайткан. Шулай булуга карамастан, был республикала милләттәшләребез күп әле. Рифкат агай Гырфанов белән Минегүл Биктимер кызы өйләнешкәстә Урта Азияда яшәргә карар итә. Үзбәкстанның Какан калаһын һайлайлар. Миякә районы Чирештамак авылыдамын. Тормыш уртагым Бишбүләк районы Азнай авылыннан булганнар. Иремнең исеме Рифкат. Чирештамак авылында аларның картинәләре безнең күршебез булган. Дин буе башкортларыбыз. Рувинче мин Рувы. Үзбәкстанга 67 елда килгән. Ахун Бабаев тигү фабрикасында 36 ел эшләде. Яшь чакта мал туплайым дип кенә килгән йөрдәреннән улар бар гомердәрен ошы кала менән бәйләй. Балалары үтеп биткән, барыла Какантта яшәй. Кызымны шу Какантта тормышка биргәнмен. Ул да үзебездән. Улымны тоже үзебезнең башка кызыдан алганбыз. Кызымның 2 улы бар. Улымныкы бер улы, бер кызы бар. Малаем Уфада эшләп йөри инде шунда. Какантта Гырфановтарның гына 3нче буыны үтеп килә.
Минегүл апайдың барлық ейендәрі үз тілді, русса, үзбәксә, башқұртса һөйләшә. Башқұртстан менән кызыксына. Мои предки из Башкортостана, но я там ни разу не был, потому что хотелось бы просто повидать эти места, эти края. Если будет такая возможность, чтобы поучиться там в Уфе, в Казани, я бы попытался судьбу, что ли, попробовал. С удовольствием. Дамир, Тимур, Әсғәттің ұлаталары Каканқа 1000 қабилелері негіз алған дин буйдарынан көсіп келген. Бәлки, нәқ улардың бұрынғы бабалары қуәтлі Какан ханлығында хандар династия башында тұрғандардыр. Сүнки күрініклі шәрқиятсы ғалим Әхмәтзәки Валиди туған башқұрттар тарихи хезмәтендә 18 буатта Ферғана идараһын қолына алған Какан ханлығына тоғыры Туран мен қабиләһе Тура һәм Тубул тарафынан Чимечбей исемле берәү етәкчелеге астында күсеп килгән дип яза. Хәзерге башкортлар менән үзбәктәр арасында этник охшашлык та күзәтелә. 1000 кабиләһе төркемнәре ике халыкта ла сорай. Башкортлар программаның сираттағы сығарылышы тамам интернетта бізді www.tv.rb.ru сайтында қарағыз. Редакция менен бәйләнеш өсін телефон 251-73-92. Телек тақдимдәрігізді әлі экранда көрінген электрон адрес қалай бәріге мүмкін. Бұнан тыш біздің менен Skype елімтеге сығы фұрсатыла баруының адресі Башкорттар Хызық TV. Бір аднанан яңынан ұсырашқанға тіклім. Хау бұлығыз, дүнияны башқатса қарағыз.